Şallı TV kanalında Yaڭалыклар программасы студияда Рөстәм Асадуллин. Хәерле кич. Шаллының барлық ұйышмалары язғы мәгә шықты. Шәһәр өмәсе ничек үтте? Моның турында тулырак Марьян Файрушина. Өмә узса да шүп-шар өйемнәре бетмәде. Бу участокларны кем җыештырыр? Бозга чыгу куркыныч. Куткаручылар ялларда солыкта 10 кешенең гомерен саклап калды. 21 апрельдә Шаллыда шәһәр күләм шимбә өмәсе үтте. Шәһәр территориясын җыештыруда 28 меңнән артык кеше, 1000 ярымга якын оешма катнашты. 200-дән артык техника берәмлеге җәлеп ителде. Язгы өмәнең ничек үтүе турында Марьян Файрушина дәвам итә. Ребята, как ваше настроение? Отлично! Яңартылган Шишкин бульварында шәһәр өмәсе бик күңелле үтте. Музыка яңгырый, балалар һәм зурлар көлешә-көлешә территорияны җыештыра. Автозавод район администрациясе белән берлектә Челный строй ремонт идарә компаниясе, ТОС вәкилләре, мәктәп балалары һәм якын тирәдәге оешмалар өмәгә чыкты. Үзебезнең комплекста мотор итеп яшәү өчен үзебез чистартырга, тәртип ясарга тиешбез. Агачлар утырту, башкасы. Ондан соң клумбалар ясаячакбыз, агачлар утырту башлана инде. Шулай итеп эшләсәк кенә шәһәрбез матур була, гүзәл була. Билгеле булганча Шишкин бульвары үткән көздә яңартылды. Аны төзекләндерүгә барлыгы 60 миллион акча тотылган. Әлеге бульварны көн сайын 3 кеше җыештырып тора икән. Ял итәргә киләләр. Ипи ташлыйлар, әле нәрсә ташлыйлар, аларны ташламасыннар иде. Чиста тотсыннар, без тырышабыз, чистартабыз, һәр көн чыгып чистартабыз. Тынычлык проспектында Үзәк районы администрациясе эшләгән. Көнкүреш һәм агач өсендә калдыкларын җыеп машиналарга төягәннәр. Яфракларны горзельхоз үзенең полигонына принимает бушлай. Бутылкалар, кыягызлар, шундый бытовой отходларны ПЭК Поволжский экологическая компания принимает. Шәһәрдәшләребез тырышлыгы белән 1400 гектар территория чистартылган, 115 агач һәм куак утыртылган. Өмәдән соң ТБО полигонына һәм Горзеленхоз карьерына барлыгы 3000-дән артык кубометр чүп ташланган. Марьян Файрушина, Илдар Шайдуллин, Яңалыклар. Шаллыда шәһәр күләм өмә узды. Әмма шүп-шар өйлеп калган урыннар да бар әле. Зур булмаган скверлар, бульварлар, кайбер проспект яннары да әле җыештырылмаган. Бу участокларны кем чистартырга тиеш? Шәһәрдәшләр өмәдә катнашырга ризамы? Гүзәл Шигапова сюжетында. Кылгали бульварын бүген генә җыештыралар. Территория өчен шәһәр яшелләндерү хуҗалыгы белгечләре җаваплы. Эшчеләр бу урынны ел дәвамында тәртиптә тотарга тырыша. Начальниклар ничек әйтә инде? Каждый день распределяет работу. Шул ук 59-нчы комплекста ике йорт арасына чүп ташлаганнар, көздән коелган яфраклар да шул килеш ята. Комплекста яшәүчеләр тәртипне ишек алдын җыештыручы карарга тиеш ди. Просто кидать не надо. За каждым убирать, тут за ночь накидает все это. Ну, дворники, наверное. А вы сами будете участвовать? А? Субботники? Да. Не знаю. Если здесь буду, то буду. Если нет, то я деревня. Шәһәр күләм өмәдә катнашучылар 38-нче һәм 39-нчы комплекслар арасында урнашкан наратлыкны да күрмәгән. 38-нче комплекс тукталышы артында җирдә чүп-чар ята. Ужасно вдоль дорог бывает, где мусор выкидывают, там из машин, там закупычки, бутылки и прочие вещи. Вот вдоль дорог бывают места грязные. Шәһәрдәшләрнең күбесе өмәдә катнашырга риза, әмма чакыру алмаганнар. Я и за то, чтобы субботники проводить, потому что всю жизнь провела с этим делом. А вот сейчас самой пришлось гулять. Если было бы объявление, я бы пришла. Кеше күп йөри торган урыннар ире оешмалар арасында бүленгән. Җирле үзидарә советлары җитәкчеләре хуҗасыз территорияларны җыештырганда сорау туа ди. Эшкә мәктәп укучыларын, студентларны җәлеп итәләр. Кайбер ишегалларын җыештыруда шул йортларда яшәүчеләр дә катнаша. Экологик 2 айлык май азагына кадәр дәвам итәчәк. Димәк, тәртип урнаштырырга вакыт бар әле. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. МЧС хезмәткәрләре бозга чыккан 3 шәһәрдәшебезне коткарды. Мәгълүм булганча, алар бозга табигатьне күзәтергә дип чыккан. Кисәк кенә боз айрылган. 3 ир-атның берсе генә ярга сикерергә җитешкән. Бәхеткә су температурасы плюс тамгасы белән булган. Ярга кадәр ара да ерак булмаган. Куткаручылар вакытында килеп җиткән. Моннан тыш белгечләргә ялларда да куткару чарасы уздырырга туры килә. Шимбә көнне боз өстенә 7 бала чыга. Шахитләр шалтыратканда алар ярдан 500 метр ераклыкка киткән була. Куткаручылар балаларны ярга чыгарып тиешле әңгәмә үткәргән.
Хәләл үзәктә никах дәресләре циклы башланды. Аларны мәрхәмәтле ярдәм мөселманнар өчен гаилә коры үзәге оештыра. Беренче дәрес тормыш иптәшен сайлау мәсьәләсенә багышланды. Анда туташ ханымнар катнашты. Психолог Алсу Талибуллина әйтүенчә, дәреснең максаты элек-электән татар милләтенә хас гореф-гадәтләрне кайтару, аларга нигезләнеп, ныклы гаилә корырга ярдәм итү. Аерылышулар саны әз булсын өчен инде бәхетле парлар күбрәк булсын өчен шуңа кирәк безнең менә шундый лекциялар, дәресләр менә укырга. Мәсәлән, табиб булып эшләргә теләгән кеше дә бит укый башта 4-5 ел. Менә гаилә оештырырга теләгән кеше, гаилә корырга теләгән кеше шулай ук әлбәттә башта өйрәнергә тиеш гаиләнең серләрен, нечкәлекләрен, конфликт ситуацияларында нәрсәләр эшләргә. Шаллыда Георгий тасмаларын тарата башладылар. Бүген волонтерлар ленталарны Җиңү паркында өләште. Иртәгә җиңү символларын Боровецкий бульварында бушлай алып булачак. Акция республикада узучы игелек атналыгы кысаларында үткәрелә. Әлеге тасмалар ел сайын апрель азагында батырлык, горурлык хисләрен сүрәтләүче символика буларак таратыла. Әлеге ленталарны тегү кирәк яраклы кибетләрендә дә сатып алырга мөмкин. Табиб Бубновский шәһәрдәшләргә сәламәтлек саклау буенча үз киңәшләрен бирде. Узган ялларда Шаллыга танылган профессор килде. Ул мастер-класс уздырды. Тернәкләндерү үзәкләрендә эшләүчеләр белән тәҗрибә уртаклашты. Арган залында узучы Бубновский мастер-классына килүчеләр саны күп иде. Күбесе төпле киңәш алу максаты белән килгән. Сергей Михайлович мастер-класслар вакытында үз ысулын күрсәтә. Моннан тыш доктор тернәкләндерү үзәкләре белгечләре өчен лекцияларда укый. Доктор Бубновский үзәкләре бүсер, умыртка баганасы дисклары, сколиоз һәм башка проблемалар белән көрәшүдә ярдәм итә. Пациентларны дәвалаганда даруларсыз, операциясыз ысул булыша. Главная особенность кинезитерапии заключается не в том, что мы не занимаемся гимнастикой как таковой. Мы восстанавливаем физиологию кровообращения и трофики, питания. Потому что все кровеносные лимфатические сосуды проходят внутри мышц. И правильно моделируя мышцы, мы восстанавливаем обратную биологическую связь с мозгом, и голова начинает вспоминать, что должна делать рука, нога, колено, стопа. Сәламәтләндерү процессы консультация һәм тикшеренүдән башлана. Бу авыруның сәбәбен ачыкларга һәм пациентка дәвалау курсы билгеләр өчен кирәк. Доктор Бубновский ысулы җәрәхәтләнүләрдән һәм операциялардан соң тернәкләнергә дә булыша. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин сезне белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Челнинский Ералаш приглашает на съемки детей и молодежь. Запись на кастинг по телефону 788 505. 788 505. Головная боль, боль в шее и спине, постоянное чувство усталости. Медицинский центр «Атлант». Лечение по швейцарской технологии. В Набережных Челнах прием ведет квалифицированный врач Нерсисян Андрей Аванесович. Запись по телефону 8552 45 0016. Звонок бесплатный. Приглашаем в ТРЦ «Омега» на выставку «Веселые мультяшки». Вас ждут двигающиеся герои любимых мультиков. Справки по телефону 78 05 28.